исторический факультетқа, университетқа документларды берген едім. Кичкенеден тарихка тартылган Ринат Муслимов соңгы көндә тарих факультетыннан документларын алып, геология бүлегенә тапшырган. Бу хәзер иң алдынгы юнәлеш дип киңәш иткәннәр. 1957 елда әлеге бүлекне кызыл дипломга тәмамлап, гомер буе һөнәренә тугры кала. Шулай итеп Ринат Муслимов шәхси тормышында гына түгел, республиканың нефть сәнәгате тармагы эчендә хәлиткеч карар кабул иткән. Университетны тәмамлауга аны Самараның Куйбышев нефть оешмасына эшкә җибәргәннәр. Узакта үтми Татарстанга кайтырга карар кылам. Лениногорск нефттә 3 ел хезмәт иткәннән соң анда нефть сәнәгать идарәсенең баш геологы итеп билгеләнә. Тагын 6 елдан Татнефтьнең баш геологы вазифасында эшли башлый. Ринат Муслимовка ул вакытта нибары 32 яшь була. Нефтьне табасың, бурыйсың жерне, насосны куясың. Насос белән аласың, шул анда бик күп технология кирәк алырга. Андан күбрәк алу өчен. Без шул технологиялар белән шөгыльләндек. Турабара Ринат Муслимов җитештерүдә үз алымнарын куллана башлый. Аның җитәкчелегендә Татарстанда нефть сакланган дистәләгән урын ачыклана. Ул кара алтынның күп пластлы ятмасы һәм углеводород табының үзенчәлекле юнәлешләре буенча методика уйлап чыгарган. Галим тәкъдиме белән беренче тапкыр бик тирән скважиналарны бораулый башлыйлар. Ринат Муслимов геология нефть тармагында иң алдынгы галимнәрнең берсе. Нефть саклаган урыннарны ачыклау, аларны җир өстенә чыгару буенча тикшеренүләре бөтен дөньяга таныла. Аның катнашында авыр чыгарыла торган нефть запасларын куллану технологиясе булдырылган. Моның өчен Ринат Муслимовка илнең дәүләт премиясе тапшырылган. Хезмәттәшләре хезмәт сөючәнлеген һәм стратегик күз аллавын билгеләп үтә. Заманында ул Минтимер Шәймиев, Рөстәм Миңнехановка нефть һәм нефть-газ өлкәсе мәсьәләләре буенча белешмәләр биргән. Мин эшләмәсәм, кем аны эшләр? Андый нидә бар. Күбесенчә сәгать 1-гә хәтле утыралар, 2-гә хәтле. Андый чорларда күп инде. Ринат Халиулович 800 фәнни хезмәт, 20 эшләнмә авторы, 25 патент иясе. Үз фикеренә тугры калып, аны кыю итеп җиткерә белгән. Нефть беткәч тормыш бармы дигән сорауга бар дип җавап бирүчеләрнең берсе ул. Иң мөһиме чыганакларга сакчыл карарга кирәк дияргә ярата. Мин вообще беркемнән дә курыкмыйдым. Үземнең фикерне әйтәдем, аларны нитеп раслатып чыгарадым. Бүген булмаса, иртәгә булмаса, 1 елдан барыбер документларны язалар, раслыйлар, барыбер эшләргә туры килә. Ринат Муслимов Татарстанның геолог-нефтчеләр мәктәбенә нигез сала, йөзләгән укучы тәрбияләгән шәхес. Ул бөтен гомерен фән һәм хезмәткә багышлаган, эшен исә хобби буларак кына кабул итә. Карьера дигән сүз вообще юк. Менә безнең генеральный директорлар бөтенесе яхшы кешеләр булды. Бөтенесе начар дип әйтеп булмый. Кешелеклеләр, справедливый шундый кешеләр. Октябрь ахырында Ринат Муслимов 90 яшьлеген билгеләп үтте. Юбилее белән котлап Рөстәм Миңнеханов аңа республика алдындагы казанышлары өчен орденын тапшырды. Ул бүген дә тармакның иң заманча алымнары белән кызыксынып яши. Рүзәл Шарипов, Вероника Гайнетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.